Башкортостан. Мына шулай ук чит илләр кебек без дә цивилизованный булып яшәр өчен урыстан кутылырга тиешбез. Аңлагыз шуны. Миңа 38 яшь. Мин шуны аңлап җиттем. Аңлаганнар булган булсагыз, табылсагыз, әйбәт булыр иде. Килегез. Күбәйик, килегез. Берләшик. Кушылыгыз минем каналларга. Стримлар ясыйк, сөйләшик. TikTok ачтым, Instagram, 2 YouTube канал, тагын нәрсә кирәк. Но мин бер үзем бөтен Башкортстанга, Татарстанга көчем җитми җиткезергә. Бергә торыйк, бергә басыйк.